Selam dostlar, bugün Yalkın jurnalı Teftiş rayonu Kileş avlunda. Bugün Galimovlar yurtunda bazımesi bize. Eydəgiz bizdə bir gəlib qarayğalı. Çiçek bulam ben. Kim bola başlayısınız? Medeniyet yurtunda direktor hem kitapxanada işleyim. Yerigiz? Reşit sanat yetekçisi benim yanında. Sizin medeniyet yurtunda bik zor bulup şağın değil mi? İyi, 27 yıl. Mana bu yıl көресіз енді milli kiyimlerden, nehir motor bitinde ama жылда uzdıram. Men aytamen de nechik жылқысында qozlarını deyler. Qoysa kişi ikini işine ilgip direler. Emin жылda men anım aytam qoz almayım da üstürmeyim de eğer şu emeği yasab, bitqab pişirip, şu köngülletirip işlemesek deyim. Şul tege qozun üstüründen birek, mine şu qoz emesi aşay. Mine şu xotinlar jeyilip keleler. Şuna birge işleybiz, birge eleşip, jırlaşıp işleybiz. Ondan soň birgelep şeyler işleybiz. Ondan soň bizim kurşebilerini şakırıp sıylayım. Mine bir kızık şunda. Bu tip kostyumlardan işlemişsizdir indeyim. Yok, kostyumlardan işlemiyoruz endi. Bu yalı iyi. Şunda baranın kişilik harem canı. Ул инде harem bulga jaramı degen söz bit indi harem әйбер безгә. Тыелган. Менә шуны без алабыз да, без аны ышырып җибәрәбез. Инде безгә булмый ул. Бу безнең икенче җылга тагы да киләчәктә безгә казлар ишле булсын өчен, күп булсын өчен, тагы да күбрәк булсын өчен шундый ни бар инде аның ырымы бар. Шуны ышыргачтан әйтерсең дә инде безнең казларыбыз бик тә күп булачак. Амин шулай булсын. Шулай булсын. Идән генә себерәсезме ул канат белән? Тагы нәрсәләр эшлисез? Шипчисасы белән куна тактасына кынны да сибереп төшерәләр аның белән. Таба майлысыздыр име? Таба майлаган ансы дигәч инде аны канатларыннан бәйлиләр. Менә бу җыртның бабасы бик тә стабил. Ансы эшләдәчәк. Дигәч дип атала ул. Дигәч канатка. Дигәч дип атала. Кибетнекеннән яхшырак инде ул. Команда белән шулай әлеп кул эшләре белән шөгыльләнеп йөрисез. Yaşab bir halde kilgeni yaşab bilemindi. Менә сез яшь вакытта да каз өмәләре уза идеме? Сез катнашайдыгызмы анда? Отнашлык иде кичкенәләре ул вакытта күбрәк иде ул хәзер түгел. Ничек уза иде менә сөйләгез әле сез яшь чакта? Күңелле үтә идеме? Күңелле шуны дурамында кеше күп һәр кешене кайтмада тәрәзә карап торам бик күрәсең. Ул вакытта күп Әммәнән җитеп үреп баралар шулай. Аның бер ысулы бардыр инде махсус. Менә шулай бер чишне өчен атландырып куйдым. Benim күземдә хәл бик күрми бейләде. Менә күпмәгә җитә менә мондый таба майлый торган әйбер дигәч. Бер елга җитәме ул? Каясыннан лойзе. Хәзер турелмен фабанда бетмәйчә мәктәп байламышым. Менә бер апа сөйләп утыра, Равил абый бәйләп биргән ни белән 30 ел майлыйм инде ди. Шуның хәле дә җитәргә. Шундый итмәсәң. Гөлчәчәк апай әйтмешли, без хәзер бу казларны мунча кертәбез. Мунча кертеп алабыз biz аларны. Инде гел су буенда җилмәгәчтән казларны яннары пешерана, шуңа күрә без аларны суга тыгып җылкыйбыз. Парланалар анда безнең. Hem jınların yuvup şampun bilen, tenne şampun bilen yuvup kiptirəbəz. Ul bitində qazan eğer jınını yumasan
Үзенчәлекле бер исе бар. Хәзер бит безнең халыкларны әзберек. Бөтенне безгә истә ярамый, җаттан да ярамый. Элек жараган. Хәзер бит инде шулай. Тәпиләрдә шунда пеше. Алар тәпиләрне без аннары ой чистартып кына җибәрәбез. Юннаннан ничек итеп киптерәсез юшәнә бит инде. Мунчада жагабыз да анда калай җәеп менә шунда киптереп алабыз без аларны. Кышкы салкында кибе. Кышкы салкында. Кышкы салкында. Елеп куйсак ничә вак? Мендәрләр ясыйсыз инде. Мендәрләр ясыйлар. Хәзер менә малаем 22 яшь тула. Ул да өйләнем дисә каз бит инде кирәк обязательно. Быел инде үрдәкләр дә куалдыгы яктыгы буларларына. Инде каз кирәкмәстә диде иктиреш диде. Ничек кирәкмәсен инде да. Ничә ел асырыйсыз инде казны? Ой, килгәнне бирле. Минем бу җатка килгәнемә 26 ел булды. Менә шушы юннарны йолкып, аннары сумаларны юып, киптереп, алар мендәр ясыйбыз диләр. Хәзерге заманда күп кеше заманча синдипунлы мендәрләргә күчтеләр дә, хәзер бу соңгы вакытта хуҗалар әйтүенчә, нәкъ менә шушындый каз җоныннан ясалган, каз йоныннан ясалган мендәрләргә дә ихтыяҗ бар икән, кешеләр шуны сорап килә икән. Кушны булган хәл белсәгез, авылыбызның мут 2 ир-аты, бер вакыт. Әлләләр дәсез син. Белмәсез? Кая барган безнең авылда түгелдер инде. Күрше Ширмеш Шуаш авылына туйга киткәннәр булар хәзер. Менә хәзер барып кирсәләр туйга. Знаком дип. Знаком дип, Казанда туй, казы пешеп жата икән. Шуар җиңгәшәйләр бөтенесе бер туздырып биеп жаталар икән. Кай, Ивана, каймастан Ивана. Шуаш халкы шулай бит инде ул. Җырлыюга бик оста бит алар. Шулай. Булар бит инде алданып дигәннәр инде. Алар алданып сөйләшеп килгәннәр бит инде казны шәлдерәбез дип. Хәзер инде берсе биюгә кушылып киткән. Икенчесе инде карап тора икән. Шуар җиңгәшиләр бит инде жат кеше күргәч, җегетләр килгәнне күргәч, бийләр икән инде. Менә шулай игътибарлары юнәлгән инде бу егеткә, шуннан файдаланып икенчесе теге казны электергән дә, тастымалга төргән дә, куйрына салган. Шуннан тегеләр белән бергә биттә киткән. Ну теге каз белсәгез кызлар, кайнар икән, пешерә икән тегене. Үзе биди, үзе җырлыйды. Пешерә. Тегесе дә каушап калмаган. Кызда җырлап икән. Маникюр ясыйсызмы әллә? Казларга. Узалеге заварканы мындык завартып берсен. Ничек нәрсәләр эшлисез авылда? Ни дип йолалар, бәйрәмнәр дигәндәй? Нәрсәләр уза? Безнең нәрсәдә мәдәният йортында бәйрәмнәр, бөтен бәйрәм үткәрелеп килә, йолалар, менә мәүлид кичәсе үткәрдек иде. Ансы инде мәдрәсә белән берлектә, Шәй табаны мәдрәсәдә булды, бәйрәм клубта булды. Эчтән хәзрәт Әймов хәзрәтләрне яшәп, дур иттереп менә үткәреп җибәрдек соң арада. Менә казы мәсә. Менә каздан нинди ризыклар пешерә? Хатыныгыз. Каздан шами тәмнесе коклаган каз. Ана ярата торган әйе. Каздан казны булай пешерә, пешмәгә бик тәмне. Пешмәгә белән бәләшен алып икесе бер, бәләш зурак, пешмәгә инде бәләкәй ясыйлар. Каз тәмин. Каз ул канатлар төкеп бик күп ишә ул. Шамы? Шо. Кайларга хәлешеп китә. Эшкә дә бар бит. Шунда китә. Әмлә түбәләргә кунамсың?
Nişek? Tübelerge konamı mıydı? Suyuğa şaşadım ben. Suygaş. Eye. Kişiге. Ben anlamıyorum sizin şutkalarını. Yara, yaxşı. Rahmet sizge big zor. Sen sağ olunuz. Sağ ol. Min etince çıkıyorum. Ondan sonra şunu Бирек көңіл абай. İşte абай. Шадым yaşında кино артисті кебек. Менә шундый сорау. Sizden başka казы мәсе түгел. Сезнең фикерегез. Каз канаты жырыннан башка. Каз канаты жырыннан башка. Идегез булса җылап күрсәтегез шул җырдан берничә ел. Каз канаты кат-кат була, ире канаты ат була. Biz хәзер Киләш авылының Кош дигән кизләвенә килдек. Кизләү ул Шишмә дигән сүз. Апас районында Шишмәне шулай дип йөртәләр икән. Биредә хәзер безнең Шиста ок инде Шипшиста булып биткән диярлек казларыбызны тагын бер кат юачаклар. Алар инде китер ак булсын өчен һәм инде аларны аннан соң күчтәнәшкә бирәләр, пешерәләр, ягъни алар кышка әзер булып торачак. Имә Рөстәм абый менә су алырга булды. Киләшнең изге суларын. Анда çeşmede taz var duramız orta. Әйе. Legen değil sizde legen değiller mi? Hep şu ortamda legen. Kızları bigrek matur, bigrek ungan, bizdik üme kızları. Әйдәгез бер бием алыйк. Әйдәгез алай булмаш. Gülşeşek indi ol bizimkiler şavalına akıl hak yetekçisi Gülşeşek bütün işlerini eli ol bizim folklor bile kazanda alıp kayıtta urunlar Gülşeşek bütün işlerini alıp bara niçik diyeyim indi mene kördünüz mü bunda alı yaştagilerde orta yaştagilerde balalar da göresin mi alar birgele birden bulup indi ütkerdiler alar ilgariga grip adetlerini bitinisini saklap kalganlar alar balalarga bitinisini birgene balalar üzleri göresin mi üzleri körüp bitin işini işlediler Mene Uğran boyunda çeşme boylarına baro, alarını bitinde bizden halk anlatsa, bu avulda bilirsiniz mi? Alar yanaralar. Azməsinin ən көңелле mizgillərinin birisi. Хәзер эш tamam, барлык кунаклар, эшләгән кешеләр хәзер тамак ялгап алачак. Киләш авылында шундый йола бар икән, каз боткасы. Каз суйган көнне, өмә көнне алар шулай иттереп махсус ботка пешерәләр. Әлеге боткага нәрсәләр бар инде монда? Беләсәгез иде. Монда каз шулпасына пешерелә бу. Bunlar kaz mayı bilen belli. Dige butkası. Бик тәмле буладыр инде бу. Hazır aşağı karayım. Хәзер инде әйдәгез каш шулпасында пешкән аштан алып итегез, ризыклардан алып итегез, васымында барсы да сезнең өчен әйдәгез. Ничек эшләгән? Шуңа күрә безне кемнең ничек эшләгәнлеген.
Yaxşı işləngən elbətdir, başlayın. Yaşar matur, yaşar şunları matur. Muslar namına Шуның белән безнең Каз өмәсенә репортажыбыз тәмам. Минем исемем Зилә. Сау булыгыз.